Шәрик клубы да, безнең башка мәдәни агарту учаклары да, мәдрәсәләр дә, сез белгәнчә, хөкүмәттән, рәсми хөкүмәттән бер тиен дә акча алмый эшләгәннәр. Шуңа күрә монда бу китапта китерелә, анда үзара низахлар да булып ала. Шәрик клубын теге яки бу кимчелекләрен табып эшчәнлегендә тәнкыйтьләү, матбугатта талашулар да бunda кертелгән булган. Ләкин моны аңларга кирәк. Бу татар бойларының, игелекле татар бойларының бит әле биргән акчаларына гына яши торган оешмалар. Ул вакытта гәзитләр дә хөкүмәт тарафыннан финансланмаган. Хәзер тораларда шугайлар, тигитәләр, буйтәләр, менә мәдрәсәләр мисал өчен. Сасаган мәдрәсәләр, бернинди белем бирмәгән, тегеләй иткән, булай иткән. Аның белем бирә торган, исламай исе килеп торганы кайда булган соң ул вакытта? Уку йортлары. Юк бит алар. Нигә тәнкыйтьләргә? Булганы белән эш итәргә кирәк. Әле ярый алар булган. Бит бөтенләй хәрефе дә булмаган, мәгарифе дә булмаган, күпме милләтләр булган ул вакытта. Алар 17нче елдан соң гына әлифбалы булган халыклар да бар лабаса. Әле ярый бездән тегесе булган. Һәм халык тоткан аларның барысында, халык җилкәсендә, һәм игелекле бойлар җилкәсендә барган бу эшләр. Шуңа күрә һәр вакыт теге яки бу үткәндәге мираска бәяләмә биргәндә, әнә шуларга бәйләп аңлата белергә кирәк. Чөнки башкача мөмкин түгел.